Тапшыруның алдагы матур котлау сәләме хөрмәтле милләттәшебез Наҗия Халил кызы Рафиковага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 80 яшьлек юбилей тантанасын каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Фәрит Камилович, килене Эльмира Гаязовна, оныклары Рөстәм, Лилия, тормыш иптәше Илшат, оныкчалары Диляра һәм Артур, кызы Галия Камиловна, улы Кәшаф Камилович гаиләләре белән, кодагыйсы Магирә Аллямовна котлыйлар. Адәм балалары әле яңа гына яши башлый. Сизми дә, бер җыр җырлаган кадәр генә вакыт уза сыман. Артына борылып караса, озын юллар үтелгән. Аның никадәр борылышлары, шатлыклы чаклары, авыр вакытлары да булган. Барысы да алар бер юл, гомер юлы итеп сузылган. Менә безнең газизыбыз да шундый ук олы юлдан горур атлап 80 яшенә ирешкән. Ул бәхетле кеше дип әйтик. Чөнки бала оныклары, оныкчалары янәшәсендә матур картлык кичерә. Һәр кемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып, ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар. Чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда, балам, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әниебез бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, безгә дә үз әниебез кадерледән дә иң кадерлесе. Әниебез безне, балаларын бик ярата, тигез күрә. Ярый әле әниебез, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йылдызлы, якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт иттең. Балачак, шукчак диләр. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр, әнием. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга, әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әниебез барысы өчен дә, зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде әниебез. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине, әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеңә салмас идем кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең янында. Барлык изгелегең өчен әнкәй, башыбыз иябез синең алдыңда. Хөрмәтле Наҗия Халиловна, чын күңелдән барча изге теләкләргә дә кушылабыз һәм бүләккә бала оныкларыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән моңсу дөньям балкый ямьлерәк. Әнкәйем иштән алган җылы икмәк, алма хөрмәләрдән тәмлерәк. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала.
Худайым газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Әнкәй бәгърем сүнмәс җырым бисин, иң кадерле яшәү җырым битсин. Тормыш юлларында бул янәшә, кайгы күрмә әнкәй мең яшә. Әнкәемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Әй Худайым газиз әнкәемне бәлә казалардан арала. Әй Худайым газиз әнкәемне бәлә казалардан арала. Әнкәйләрнең изге күңеленнән җирдә илһам алып яшибез. Сезнең алда мәңге бурычлыбыз, гомер бүләк иткән кешебез. Әнкәемнең җылы сүзләреннән сагыш борчу